Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алгатова кайбер темалар турында кыскача. Мыйыклы һәм койрыклыларны вакцинацияләү бара, буны белән бәйле. Шәһәр советы депутатының вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату, муниципаль бюджетның яңа параметрлары һәм башкалар. Ярчалыда шәһәр советының 25-нче утырышы узды. Уңышсыз калмаячакбыз Чаллы бакчачылары алдында шундый сорау тора. Июнь айында һава торышы бакчачыларны бик сөендермәде. Әле боз белән суыклар, әле корылык. Мондый температура үзгәрешләре яшелчәләргә, җиләк-җимешләргә тискәре йогынты ясый. Безнең хәбәрчебез Чаллы халкының уңышны ничек коткаруын ачыклаган. Гыйльфановлар гаиләсе участокны 30 ел элек сатып алган, алар өчен үзгәрүчән һава торышы куркыныч түгел ди бакчачылар. Корылык вакытында алар күп итеп түтәлләргә су сипкәннәр, ә салкыннарда хәтта төнлә дә уңышны саклап калу өчен җылытып торганнар. Мен төнлә торып 2 градус заморское, факеллар куйдым нигә, пушкалар куйдым теплицага, минем эшемәде бер нәрсә бирде. Аллага шөкер, яхшы булды. Мансур Гыйльфанов сүзләренчә, бу сулар чыннан да уңышны сакларга ярдәм иткән. Шуңа күрә гаилә бәрәңге, кишер, суган, кәбестә һәм башка төр яшелчәләрсез калмаячак. Ә күрше ир-атларның яшелчәләре туңган, хәтта теплицаларда да. Салкын булды. Әзрәк, конечно, безне ничек дип әйтим инде. Помидорларыбыз ишеде. Хәзер лечить итәбез. Синоптиклар фаразлавынча, июль айында яңгырлар көтелә, бакчачылар һава торышы көйсезлекләре аркасында зыян күргән уңышны саклап калу мөмкин булыр дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Искәндәр Мирзагитов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мыйыклы һәм койрыклыларны үлемгә китерүче кытру авыруына каршы вакцинацияләү бара. Бу ел саен уздырыла торган профилактика. Бүген Тукай районы ветеринарлары Искра бакча җәмгыятенә киттеләр. Алар белән бергә безнең төшерү төркеме дә барды. Вова, держите за шею. Да. Кытру хайваннар эчендә, кеше эчендә үлемгә китерүче авыру, аны дәвалап булмый диярлек. Бакча җәмгыятьләре территориясендә аны төлкеләр, кыргый этләр, бурсыклар, керпеләр тарата ала. В СМТ «Искра». Не так давно, несколько лет назад, оператора насосной станции, то есть забежала лисица прямо в помещение, напала на него в тот момент, когда он переодевался, то есть, смогли скрутить лисицу, завернуть ее, значит, и отвезти взять у нее пробу на это бешенство. Значит, анализ показал положительный. Кытру авыруына каршы прививканы 3 айлык чактан ук ясарга мөмкин. Ревакцинация 1 елдан соң үткәрелә. Аңа 2 атна алданрак килү яхшы. Давно испытанная вакцина, вакцина антирабическая против бешенства собак и кошек, против плотоядных называется. Выпускается у нас Щелковская биофабрика. Сухая, инактивированная она. Мы растворяем физраствором или дистиллированной водой. Вакцина хайваннар тарафыннан яхшы кабул ителә, тискәре нәтиҗәләре юк. Вируска антитеншикләр 2 атна эчендә барлыкка килә. Шулай вакцинация буенча күчмә рейдлар Росинка һәм Дружба бакча ширкәтләрендә узды. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне дә бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шәһәр советы депутатының вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату, муниципаль бюджетның яңа параметрлары, шәһәр объектларын ремонтлау. Чаллыда шәһәр советының 25-нче утырышы узды. Тулырак калдагы материалда. Көн тәртибендә 11 сорау, алар арасында шәһәр советы депутаты Руслан Нигъматуллин вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату турында карар кабул итүдә бар. Хәзер ул Татарстан Республикасының дәүләт советында шәһәр мәнфәгатьләрен яклый. Достаточно много интересных проектов, которые он смог реализовать. Есть ряд интересных проектов, которые будут реализованы уже в качестве депутата Государственного совета от нашей территории. В Государственном совете Республики Татарстан город Набережные Челны представлен 10 депутатами Государственного совета нашей республики. Это огромная сила, которая может, должна и обязана, в данном случае обязана, ключевое слово, отстаивать интересы города Набережные Челны.
Руслан Нигматуллин гуманитар ярдәм җибәрүдә актив катнашты. Шахсан волонтер сыйфатында Донецкий Халык Республикасына барды. Аны халык белән хезмәттәшлеге нәтиҗәсендә 41-нче микрорайонда дөнья күгәрченнәре стеласы барлыкка килде. Готов и дальше работать со всеми. Многие для меня уже стали не просто коллегами, а друзьями. Поэтому всегда готов протянуть руку, если нужно помощи, не только в работе, но и лично. Всегда готов выслушать и вместе идти и побеждать какую-нибудь проблему городскую. Шулай ук шәһәр советы сессиясе барышында муниципаль бюджетның яңа параметрлары расланды. Мәсәлән, Россия Федерациясе министрлар кабинеты буйруклары нигезендә 16 миллион сумнан артык суммадагы башка бюджет-ара трансферлар исәпкә алынган. Алар Мастеровой Рус драма театры һәм Йорчалы филармониясын тотуга юнәлдереләчәк. Калган сумма муниципаль физик-культура һәм спорт учреждениеләрендә шөгыльләнүче спортчыларны төрле ярышларга, чараларга йөртүгә юнәлдереләчәк. На проведение проектно-изыскательских работ для строительства инженерных сетей промышленного парка развития 35 миллионов 120 тысяч рублей. На разработку проектно-сметной документации для выполнения ремонтных работ Дворца культуры КАМАЗ. Шулай итеп 2023 елга шәһәр бюджеты параметрлары кертелгән үзгәрешләрне исәпкә алып, керемнәр буенча 15 миллиард 742 миллион 212 мең сум, чыгымнар буенча 15 миллиард 968 миллион 770 мең сум тәшкил итәчәк. Шулай Светлана Мулюкова Татарстан Республикасында спорт резервы әзерләнүе гамәлгә ашыручы дәүләт физкультура спорт оешмалары хезмәткәрләренең эш хакын арттыруга юнәлдерелгән карар проектын игълан итте. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда Микулай психологик этно-триллеры премьерасы булды. Ул Мансур Гыйләҗев пьесасы нигезендә төшерелгән. Режиссеры Ильшат Рәхимбай, фильмны эшләүдә Виктор Сухоруков, Иван Добронравов, Варвара Шмыкова һәм Екатерина Агеева кебек танылган Россия актерлары да катнашкан. Микулай фильмы Керәшен авылы көнкүрешен тасвирлый, психологик триллер жанрында төшерелгән кино кешенең хәтер һәм аң үзенчәлекләрен яңача ача. Бу тарихта гаилә, авыл фаҗигасы, мәхәббәт һәм ялгызлык, гафу итү, үзеңне кабул итү темалары күтәрелә. Режиссер Ильшат Рәхимбай сүзләренчә, ул баштан сценарий остасы һәм драматург Мансур Гыйләҗев пьесасы буенча дебют төшергә планлаштырган. Танылган Россия актеры Виктор Сухоруков бу фильмда төшергә ризалашкач, булай җиңелчә генә булмаячак. Иван Сухоруковның образы шунда ук килә басы. Мин белмим каян ул килде. Бу бердән бер актер бу рольне башкарып чыгара ала торган. Миңа калса. Кайбер кешеләр миңа тәкъдим итте. Татарстанның Микулайлары бар, Рафик Тагиров, анда Олег Фазылҗан алар спектакльләрдә уйныйлар. Без аларны фильмга чакырдык, аларында уйныйлар. Әмма төп рольне инде әгәр без чыгарга телибез икән инде зур аренага, әлбәттә монда профессиональ актер кирәк иде һәм аның безгә ризалык бирүе бу безгә зур знак булды, димәк шулай кирәк. Проект өстендә 3 ел дәвамында чын профессионаллар командасы эшләгән, сценарийга да үзгәрешләр кертелгән, ә фильмны төшерү Питрәч районында 17 көн дәвам иткән. Бу пьеса чыннан да бик күп үзгәрешләргә ия булды, чөнки пьеса ул бит театр өчен язылган, инде театрның үз законнары бар. Кинода башкача законнар. Һәм әлбәттә инде без монодрамадан башлап киттек тә, Гыйләҗевнең пьесасы шундый, инде бер генә актер уйнады һәм яңадан уйлый башладык. Әмма ничек көчәйтә алабыз без, ничек кешеләр өчен кызыклырак ясый алабыз дип уйлый торганда, менә шулай күп үзгәрешләр киттек. Синең дөньяң чын барлыкта ничек? Бу сорауга җавапны Микулай фильмын карагач табып була. Ул илнең 125 кинотеатрында күрсәтеләчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Послезавтра мой первый забег, а ты предатель. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е. Телефон 8 919 626 30 70.